Хәерле көн. Без Туган тел көненә һәм Габдулла Тукайның 135 еллыгы уңаеннан уздырылачак чараларга багышланган матбугат конференциясен башлыйбыз. Һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Хакимҗанов Ленар Сәетҗан улы, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары, Гыйззәтуллина Энҗе Хәбир кызы, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы милли бүлек җитәкчесе, Шәйхиева Гөлназ Фердинанд кызы, Бөтендөнья татар конгрессының мәгълүмат хезмәте һәм массакүләм мәгълүмат чаралары белән элемтә идарәсе җитәкчесе һәм әле безнең тагын бер кунагыбыз киләчәк, ул Зайдуллин Ркаил Рафаэль улы, Ркаил Зайдулла, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе. Беренче соравыбыз, Ленар Сәетҗанович, сезгә 26 апрельдә узачак чаралар хакында сөйләп китсәгез иде. Микрофон. Аһа. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле журналистлар, хезмәттәшләр. Без инде 26 апрель дип кенә әйтмәс идем, киңрәк алыйк. Безнең инде быел үзегезчә белгәнчә бөек шагыйребез Габдулла Тукай тууына 135 ел була. Шуңа күрә безнең туган тел көненә багышланган, Тукаебыз туган көненә багышланган чаралар, алар инде һәр тулаем бөтен республика буенча бара. Безнең оешмаларда, культура өлкәсендә, безнең райондагы авыл клубларыннан башлап, безнең инде менә зур учреждениеләрдә алсак та, музейларыбыз бик актив рәвештә эшли. Мин кыскача гына таныштырып китәм шушы чаралар белән. Без 26 апрельгә хәтле дә чаралар күп каралган, 26 көнне дә. Әйтәсе килә инде, безнең республикабызның һавадан килеп кергән кунаклар өчен капка ул безнең аэропорт. Ул безнең бөек шагыйребез исемен йөртә, белгәнегезчә. Шуңа күрә без аэропортта шушы көннәрдә «Мин биеклеккә омтылам» дигән фотокүргәзмә ачыла, Тукаебызга багышланган. Быел без Милли музеебыз бик актив эшли. Безнең бит инде Габдулла Тукай музее да Милли музей составына керә. Шуңа күрә быел менә беренче тапкыр метрода төрле чаралар оештырыла. Габдулла Тукай станциясендә без күргәзмә оештырабыз. Бакый Урманчының Шүрәле әкиятенә ясалган иллюстрацияләр шунда күрсәтеләчәк метрода. 24-25 апрельдә Тукай әдәби музеенда Тукай укулары 2021 дип аталган Бөтенроссия фәнни-гамәли конференциясе узачак. Укулар темасы «Хәзерге заманда шәһәр һәм төбәктә әдәби музей». 23 апрель көнне Габдулла Тукай әдәби музеенда шулай белән безнең министрлык белән берлектә «Ике Габдулла» исем астында тематик сәяхәт оештырыла. Бу шулай ук яңа форма. Габдулла Тукай һәм Габдулла Кариев икесе бергә йөргән яраткан Казан урамнарыннан самокатларда кызыклы театраль сәяхәт булачак. Бар бөтен теләгән кешеләрне чакырып калабыз шушы чарада катнашырга. Әлбәттә, кызык булачак. 26 апрель көнне Габдулла Тукайның туган көненә багышланган Тукай музеенда шигърият бәйрәме узачак. Әдәби музыкаль кичәдә артистлар, шагыйрьләр, музей хезмәткәрләре катнашачак. Иртәгә безнең Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музееның Хәзинә милли сәнгать галереясында «Мин яңа кояш булам» исемле күргәзмә ачылачак. Бу шулай ук бик кызыклы күргәзмә. Бу күргәзмәдә 1910 елның беренче яртысында билгесез татар рәссамнары тарафыннан ясалган Габдулла Тукайның мәшһүр фотопортретлары һәм аларның барлыкка килү тарихы сурәтләнә. Шулай ук шагыйрьнең үзе исән вакыттагы иллюстрацияле беренче шигырь китаплары күрсәтеләчәк. Быел безнең инде менә традицион чаралар алар Казанда гына түгел, безнең Казанда ел саен була торган шигъри бәйрәм 26 апрель көнне Тукай һәйкәле янында опера балет театры бинасы янында сәгать 2-дә башланачак. Бөтенебез шунда җыелып традицион рәвештә инде шигъри бәйрәм уздырабыз. Менә ләкин быел без Тукаебызның инде җылы хисләрен тудырган, аның бәлки каядыр шигырь, шагыйрь сәләте шунда формалаша башлаган Кырлай авылында, безнең анда бик матур музеебыз бар бит инде, Сәгъди абый йортлары. Анда да быел чаралар узачак. Анда да шигъри бәйләм була. Ул сәгать ун икенче яртыда башлана, 26 апрельдә. Анда катнашырга теләгән шәхесләребез, кунакларыбыз Галиәсгар Камал яныннан, Галиәсгар Камал театры яныннан автобуслар белән анда сәяхәт итә ала. Без аны оештырабыз, бушлай. Кырлайга барып, музейларны карап, шагыйребезнең балачак узган шушы урында без бергә бергәләшеп аны искә алып, шундый ук бер шигъри бәйләм оештырсак, безнең уйлавыбызча, ул бик күркәм, бик күңелле чара булыр иде. Шулай ук безнең быел без Татарстанда гына түгел, чит өлкәләр белән дә киң эшлибез. Мәскәүдә дә безнең чаралар кайбер менә безнең мәдәният оешмаларында карала, без алар хезмәттәшлек итәбез. Һәм дә инде Россотрудничество аркылы быел беренче тапкыр безнең Шурале балетын без аларның чит илдәге оешмалары аркылы дөньяга киң тарату буенча эшне алып барабыз. Ул килешмә инде менә Россотрудничество белән безнең арада ул бүгенге көндә бар. Ул эш инде башланып китте. Безнең бөек шагыйребез әкияте буенча безнең опера балет театры куйган Шурале балетының язмасын без менә шулай итеп бөтен дөньяга таратабыз. Шулай ук быел бик күп флешмоблар уза безнең филармониядә, музейларыбызда. Без дә министрлык социаль челтәрләрдә, беренче чиратта инде ул яшьләргә карата оештырылган чаралар, флешмоблар бик күп узачак. Безнең үзебезнең татар әһелләре дә бик актив катнаша, язучылар, шагыйрьләр, артистларыбыз. Шулай ук менә без инде хәзер федераль рәвештә дә танылган шәхесләр, безнең инде Хабенский, Константин Хабенский катнашты, Леонид Якубович, башка күп кенә безнең тагын әһелләр катнашында флешмоблар, шундый роликлар чыга. Без Тукай шигырьләрен сөйлибез, укыйбыз. Татарча да, урысча да. Шуңа күрә менә Инстаграм челтәрләрен карап барыгыз, анда бик кызыклы гына киләчәктә дә менә без 26-сына хәтле тагын да көтелмәгән шәхесләр анда Тукайның шигырьләрен сөйләячәк, укыячак. Безнең 20 апрельдән 27 апрельгә хәтле Кариев, Габдулла Кариев театрында Тукай атналыгы узачак. Анда күп кенә чаралар шулай каралган. 26 көндә Кариев театры алдында Тукайга багышланган фотозона эшләячәк. Республика балалар китапханәсе Туган тел көне уңаеннан Тукай белгечләре дип исемләнгән презентацияле әдәби музыкаль очрашу һәм Тукай белгечләре дип исемләнгән интеллектуаль викторина үткәрәчәк. Бу балаларга карата чаралар, безнең балаларны Тукай сәнгатенә, татар телен өйрәнергә тарту буенча. Муса Җәлил исемендәге Татар академия дәүләт опера һәм балет театры 25, 26, 27 апрельдә Эльмир Низамовның Алтын Казан мюзиклын күрсәтәчәк. Бу безнең беренче мюзикл. Шулай ук шушы Туган тел көненә багышлап, шушындый эш көнендә без аны опера балет театрында инде күрсәтәбез. Һәм дә инде без 26 апрельдә традицион рәвештә кич белән опера балет театрында президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республика дәүләт премияләрен тапшыру тантанасын уздырачак. Премияләрне тапшырабыз. Президентыбыз тапшыра. Шушында традицион рәвештә инде опера балет театрында. Ел саен үткәрелә инде безнең, үзегез белгәнчә, Мин татарча сөйләшәм акциясе, ул быел да булачак. Киң рәвештә Бауман һәм университет урамнары кисешкән җирдә сәгать 3-тән сәгать 8-гә хәтле шушы чара узачак. Анда хәрге заман татар музыкасы яңгырачак, яшьләр. Бу инде безнең яшьләрнең гел игътибарын җәлеп итә торган чара. Шуңа күрә без аны быел оештырабыз. Менә шушындый чаралар, бу әле мин кыскача гына әйтеп киттем. Әйткәнемчә инде безнең бөтен районнарыбызда, авылларыбызда, мәктәпләрдә дә менә безнең хезмәттәшләр әйтеп китәр анысы аерым. Барлык безнең культура, мәдәният оешмаларында шушындый чаралар узачак. Туган телгә багышланган Тукаебызның менә шушындый түгәрәк туган көненә багышланган чаралар. Һәм дә инде алар менә шушы 26 апрель белән генә чикләнми. Безнең быел бит инде туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы республикада президентыбыз игълан иткән. Шуңа күрә бу чаралар алар ел дәверендә барачак. Без менә шушы атна белән генә 26 апрель белән генә чикләнмибез, әлбәттә. Рәхмәт, сораулар булса, аннан соңыннан инде җавап бирербез. Рәхмәт. Энҗе Хәбировна, Мәгариф министрлыгы линиясе буенча үткәрелгән чараларга турында сөйләсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле милләттәшләр. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан һәм мәгариф оешмалары тарафыннан бу ел инде Туган телләр елы һәм халыклар бердәмлеге елы булып игълан ителгәннән бирле бик күп чаралар уздырыла. Ләкин шулай да елдагыча апрель ае өчен Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан Туган тел көненә багышланган чаралар планы төзелә һәм төзелде, һәм ул Министрлар Кабинеты карары белән 9 апрельдә расланды. Әлеге чараларның төп оештыручыларын дөрес куям микән? Төп оештыручыларын сез слайдта да күрәсез. Болар Мәдәният министрлыгы чаралары да монда керә, Мәгариф министрлыгы чаралары да, шулай ук Фәннәр академиясе чаралары, барлык муниципаль берәмлекләрнең үткәрә торган чаралары һәм башкалар. Шушы план нигезендә, шушы план кысаларында үткәрелә торган чаралар бу планга керәләр һәм расланалар. Шулай ук әлеге план кысаларында мәгариф оешмаларында быел башка еллардан күбрәк чаралар планлаштырылган. Бу 9 меңнән артык чара мәгариф оешмаларында, белем бирү оешмаларында, һәм анда миллионнан артык укучылар, балалар бакчасына йөрүчеләр һәм ата-аналар катнашачак. Чараларга Туган тел айлыгында инде апрель башында ук старт бирелде. Мәсәлән, 16 апрель көнне Арча районының Яңа Кырлай мәктәбендә Габдулла Тукай исемендәге республика күләм фәнни гамәли конференция узды. Беренче этапка 230 эш кабул ителгән иде. Аларны жюри караганнан соң, икенче этапка, инде йомгаклау этабына алынды, 89 укучы чакырылды һәм 56 укытучы чакырылды. Алар төрле-төрле юнәлешләрдә үзләренең эшләрен яклап, сөйләп, жюри каршында инде призерлар һәм җиңүчеләр билгеле булды. Бу чараның бәяләүчеләре арасында Казан федераль университеты хезмәткәрләре, Мәгарифне үстерү институты хезмәткәрләре, шулай ук Мәгариф, Безнең мирас, Казан утлары, Салават күпере, Сабантуй журналлары редакцияләре хезмәткәрләре дә катнашты. Ай дәвамында республиканың муниципаль берәмлекләрендә бик күп чаралар узды дип әйттем, һәм слайдта да күрәсез төрле чараларның төрле районнарда үткәрелә торган. Фәнни гамәли конференцияләр районнарда хәзер бик күп уза, һәм алар апрель аенда аеруча күп башка айлардан да. Мәгариф министрлыгы тарафыннан үткәрелә торган тагын бер зур чара ул Язучылар берлеге белән бергә үткәрелә торган чара — Илһам бәйгесе. Илһам бәйгесе — яшь язучылар, яшь шагыйрьләр бәйгесе. Ул инде безнең башланды февраль аенда ук, чөнки аның беренче этабы читтән торып җибәрелә торган этап. Укучылар үзләре язган шигырьләрен, хикәяләрен, драма әсәрләрен җибәрделәр, һәм жюри аны карап, беренче этапка 1100дән артык эш кабул ителде. Жюри караганнан соң, инде 5 һәм 9 апрель арасындагы менә бу атнада 5 зонага чыгып, жюри шулай ук аларның бу этапка, икенче этапка үткән 300 кешене, 300 баланы инде аларның үз әсәрләрен сөйләүләрен тыңлады. Һәм болар булды 5 апрельдә Чаллы зонасында, Әлмәттә, Казанда, Арчада һәм Чистайда укучыларны тыңлаганнан соң, хәзер инде соңгы этап. Бу этапта жюри аларны бәяләгән балларын куеп, җиңүчеләрне һәм лауреатларны, призерларны билгели. Аларны без чакырачакбыз 23 апрельдә уза торган туган телгә багышланган форумга, һәм шул форум кысаларында аларга инде дипломнар тапшырылачак. Алга таба иң зур мероприятиеләр, иң зур чараларның тагын берсе — халыкара олимпиада. Татар теле һәм әдәбиятыннан халыкара олимпиада телләрне үстерү, саклау программасы кысаларында үткәрелә. Узган ел билгеле сәбәпләр арасында ул уздырылмаган иде. Быел инде менә хәзер кичә укучылар килеп урнаштылар. Ул туризм һәм спорт университеты базасында үтә. Бүген сәгать 9-да алар утырдылар олимпиаданы язырга. Барлыгы килеп урнашты, олимпиадада катнаша бу уку елында 279 кеше, болар Татарстан Республикасының укучылары. Алар январьда үткән, январьда февраль айында үткән татар теле, татар әдәбияты олимпиадаларының җиңүчеләре һәм призерлары чакырылды. 181 кеше, алар 28 субъекттан, 28 төбәктән килгән укучылар: Башкортстан, Марий Эл, Мордовия, Удмурт Республикасы, Чувашия, Мәскәүдән, Астрахань, Киров өлкәсе, Курган, Нижегородская область, Омск, Оренбург, Пенза, Пермь, Самара, Саратов, Свердловск, Тюмень, Төмәннән, Ульян, Чиләбе, Ставрополь, Кырымнан килеп урнаштылар кичә кич белән генә шулай ук, Красноярск, Новосибирск, Иркутск, Кемерово, Тверь һәм Томск өлкәләреннән укучылар килде һәм алар бүген олимпиада язалар. 29 кеше болар студентлар, алар Татарстан Республикасы югары уку йортларыннан һәм шулай ук башка төбәкләрдәге югары уку йортларыннан һәм шулай ук 13 чит төбәктән. Алар инде башта интернетка турында катнашып икенче турга чыккан кешеләр һәм алар белән дистанцион сөйләшү булганнан соң йомгаклау турына үткән кешеләр, студентлар. Алар белән шулай ук бүген олимпиада бара, ләкин алар дистанцион форматта катнашалар. Жюри Zoom форматында алар белән сөйләшә, аларны бәяли. Булар арасында Финляндия, Канада, Германия, Турция, Казахстан, Япония, Үзбәкстан, Кыргызстан, Эстония, Франция, Кытай һәм Әзербайҗаннан студентлар бар. Һәм 18 кеше, булар, әйе, мин моны әйттем, 18 кеше студентлар Татарстаннан һәм башка төбәкләрдән. Олимпиада ике этапта уздырыла. Бүген алар язалар татар теле, татар әдәбияты, 3 блоктан тора биремнәр: татар теле, татар әдәбияты һәм Татарстан тарихы буенча. Иртәгә инде аларның проект эшләре яклау тыңлана. Алар әзерләп килгән Татарстан безнең уртак йортыбыз дигән темага үзләренең проектларын яклаячаклар. Һәм инде шушы ике турдан соң җиңүчеләр, призерлар билгеле булачак һәм аларны шулай ук туган телгә багышланган форумда бүләкләячәкләр. Килгән кунаклар, бу укучылар олимпиада язган вакыттан тыш буш вакытларында бүген алар барачаклар музейларда, музейларга һәм Казан буенча экскурсиягә. Кич белән Карим Тинчурин театрында Ак тәүбә, кара тәүбә спектаклен карыйлар. Иртәгә бушаганнан соң, проект эшләрен яклаганнан соң алар Язучылар союзыннан килгән вәкилләр белән, шулай ук Сәләт, Сәләт Шаян ТВдан килгән вәкилләр белән очрашу булачак. Алар алар белән әңгәмә һәм үзләренең эшләре турында сөйләячәкләр. Һәм инде 23 апрельдә Туган тел форумында бу олимпиадага йомгак ясалачак. Шулай ук Туган тел форумында безнең бөек шагыйребез Габдулла Тукайга багышланган номерлар, аның турында мәгълүмат биреләчәк. Илһам җиңүчеләре бүләкләнәчәк һәм бу шушы ук форумга без тагын чакырабыз. Бу форумга без тагын чакырабыз Каюм Насыйри һәм Риза Фәхретдин премиясе җиңүчеләрен. Ел саен уза торган премия, бу премияне алу өчен конкурс игълан ителә һәм анда гариза бирәләр белем бирү оешмалары һәм педагоглар, мөгаллимнәр. Алар шушы премияга биргән гаризалары белән бергә үзләренең Каюм Насыйри һәм Риза Фәхретдин мирасын кулланып, балалар тәрбияләүдә ирешкән ачышлары, ирешкән нәтиҗәләре жюрига күрсәтергә тиешләр. Һәм инде шулар арасыннан барлыгы бирелгән иде бу уку елында 30 гариза бирелгән иде Каюм Насыйри премиясенә һәм Риза Фәхретдин премиясенә 24 гариза бирелгән иде. Шулар арасыннан һәр премияга бер коллектив, белем бирү оешмасы коллективы җиңүче булып чыга һәм бер мөгаллим җиңүче булып чыга. Коллектив арасыннан Каюм Насыйри премиясен быел алачак Казан шәһәренең Абдулла Алиш исемендәге 20 гимназиясе, Риза Фәхретдин премиясенә Мамадыш шәһәренең 11 номерлы Ландыш балалар бакчасы лаек булды. Мөгаллимнәр арасыннан Каюм Насыйри премиясен алачак Мирхазова Нурзия Рашитовна, бу Нижнекамск шәһәренең балалар бакчасы 39 балалар бакчасы тәрбиячесе, һәм Багапова Зөһрә Фаризановна, бу 4 гимназия Казан шәһәренең башлангыч сыйныфлар укытучысы. Шулай ук алда әйтелгәнчә, барлык муниципаль берәмлекләрдә күп чаралар уздырыла. Бигрәк тә апрель аенда, инде 26 апрель җиткән вакытта, бу инде шигырь сөйләүчеләр конкурсы да, бу төрле шәхесләр белән очрашулар да, фестивальләр, бәйрәмнәр, флешмоблар, шулай ук барысы да уздырыла. Шулай ук башка министрлыклар үткәрә торган конгресс, татар конгрессы үткәрә торган чараларда барлык укучылар да, белем бирү оешмалары актив катнаша. Мәсәлән, мин татарча сөйләшәмдә, аларның инде елдагыча бик актив яратып катнаша торган конкурсы. Шулай ук тарих эзләреннән дигән рәсем конкурсы бар. Сәләткә нур булган йолдызлар исемле Флюс Латыйфи исемендәге конкурста да актив катнашалар. Бу уку елында белем бирү учреждениеләрендә дә күп чаралар планлаштырылган. Мәсәлән, Казан техникумында Казанский техникум народных художественных промыслов, дөрес дип тәрҗемә итү өчен язып куйдым русчасын. Тукай төрле телләрдә дигән шигырь сөйләү конкурсы узачак. Нижнекамск көллиятендә республика студентлары арасында тел милләтебез хәзинәләре дигән конкурс узачак. Шулай ук Казан педагогика көллиятендә тел милләтенең чишмәсе, Әтнә авыл хуҗалыгы техникумында республика студентлары өчен Тукай төрле телләрдә дигән конкурс узачак. Шулай ук флешмоб, Инстаграм, ВКонтакте социаль челтәрләрендә дә күп чаралар планлаштырылган. Энҗе Хәбировна, гафу итегез, минем аңлавымча чаралар бик күп, безнең бүтән кунакларыбыз да бар, бәлки журналистларыбыз. Чаралар күп һәм барысы турында да әйтәсе килә. Минем кыскача шул. Рәхмәт, Гөлназ Ринатовна, Татарстаннан читтә, Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә булган чаралар хакында әйтеп китсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Әгәр дә мөмкин булса, менә без бөтен дөньяда. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Без бөтен дөнья татар конгрессы шушы бөек шагыйребезнең 135 еллыгы уңаеннан бөтен дөнья татарларын бергә берләштереп парад шигырен укыдык. Мөмкин булса шуны карап китсәк, ул озын түгел, кыска гына. Бу әзрәк ял итеп бүлеп алыр өчен генә. Җиттереп парад Казанга туп-туры киттем карап. Чаптыра атларны күчер, суккалап та тарткалап. Кич иде. Шатлык белән нурлар чәчеп, ай ялтырый. Искән әкрен җил белән яфрак агачлар калтырый. Һәр тараф тын. Уй миңа тик әллә ни җырлый, укый. Нәрсәдәндер күз эленгән һәм тамам баскан йокы. Бер заман ачсам күземне, бер төрле яп-ят кыр күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомеремдә беренче тапкыр күрәм. Сау бул инде, хуш, бәхил бул, и минем торган җирем. Мин болай, шулай итәм дип, төрле уй корган җирем. Хуш гомер иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз. Эх, таныш йортлар, тәмам күздән дә сез югалдыгыз. Ич поша, яна йөрәк, хәсрәт эчендә уйда мин. Ичмасам иптәш тә юк ич, тик икәүбез, уйда мин. Ох, гөнаһым шомлыгы, бу кучера бик тын тагын, Уйнамыйдыр бер матурның балдагын йә калфагын. Әллә нәрсәм юк кеби. Бер нәрсәм юк, бер нәрсәм ким. Бар да бар. Тик юк туганнар. Мин ятим монда, ятим. Монда бар да ят миңа. Бу Мингали, Бикмулла кем? Бикмөхәммәт, Биктимер, берсен дә белмим, әллә кем. Сездән аерылып, туганнар, җайсыз, уңайсыз тору. Бу тору әйтергә мөмкиндер, кояш айсыз тору. Шундый уйлар берлә таштай катты китте башларым. Чишмә төсле, ихтыярсыз акты китте яшьләре. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тор, шәкерт, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелем, Шатлыгымнан җан яна. Әйдә чап, күчер Казанга, Атларың ку, на-на-на. Әйдә иртәнге намазга бик матур, моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар түрләре, почмаклары, Мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмахлары. Монда хикмәт, мәгърифәт һәм монда гыйрфан, монда нур. Монда минем нечкә билем, җәннәтем һәм монда хур. Бөтен дөньяга сибелгән татарлар өчен Габдулла Тукай инде ул иң зур, иң күренекле, иң кадерле, иң кирәкле шәхесләрнең берсе. Һәм шуңа күрә татар кая яши, Тукайга багышланган чаралар һәрбер төбәктә, һәрбер регионда, һәрбер илдә була. Минем әйтеп китәсем килә, безнең Габдулла Тукайга куелган һәйкәлләр бар. Ул куелган Төркиядә, Анкара шәһәрендә, Семипалатта, Уральскида, Әстерханда, Чиләбедә, Барда, Петербург, Уфа, Мәскәү һәм Димитровград шәһәрендә бюст куелган. Һәм Габдулла Тукай исемен йөрткән мәктәпләр бар. Болар Россия регионнарын әйтәм инде мин. Болар Димитровградта, Ижауда һәм Барда шәһәрендә, Пермь краенда. Тагын шуны әйтәсем килә, быел инде пандемия аркасында Европа илләренең күбесендә чаралар онлайн режимда уза, чөнки очрашырга мөмкинлекләр юк. Ә инде Кыргызстан, Казахстан, Үзбәкстан, Әзербәйҗанда чаралар күп. Һәм шуны әйтәсем килә, бигрәк тә күп чаралар Казахстанда, Уральскида, аның анда матур гына музей да эшләп килә. Һәм алар онлайн режимда үткәрделәр бәйге Тукай шигырьләреннән. Әлбәттә, ул Казахстан өчен генә түгел, Россиянең бик күп шәһәрләре, хәтта Казаннан да анда катнашучылар булды һәм аның нәтиҗәсен алар 26 апрель көнне ясаячаклар. Уфада Ә тагын бер матур яңалык, Казахстан президенты указга кул куйган, Алла бирса, Астана шәһәрендә Габдулла Тукай исемендәге урам барлыкка киләчәк. Монысы да безнең өчен матур күренеш, матур сөенечле хәбәр. Габдулла э, Тукайга шигырь бәйрәмнәре узачак Уфада, Алла бирса, Уфадан матур зур һәйкәле каршында көндезге сәгать 2дә Уфа вакыты белән зур Шигырь бәйрәме булачак. Ә инде аннан соң Нур театрында Тукай моңы дип исемләнгән бәйгегә алар нәтиҗә ясаячаклар. Бу аларның бик зур бәйгеләре. Башкортстанда уза торган, шулай ук Стәрлетамак һәм Башкортстанда күп кенә авылларда, шәһәрләрдә дә Тукай көне билгеләп үтеләчәк. Альянс, Европа татарлар альянсы Тукайның Су анасы шигыренә укыдылар бергәләп, ул инде хәзер интернет челтәрләрендә таралды. Тагын шуны әйтәсем килә, безнең э, Эстониядә, Латвиядә, Үзбәкстанда татар телендә эшли торган радиоларыбыз бар. Менә 26 апрель көнне алар эфирга чыгачаклар һәм бу э, эфир вакыты Габдулла Тукайның 135 еллыгына багышланачак. Э, Томскида Төмәндә, Чиләбедә, Мәскәүдә һәм Россиянең бик күп төбәкләрендә, Алла бирсә, сез аны күрерсез, интернет челтәрләрендә ул яктыртылыр, Тукайга багышланган зур-зур чаралар узачак. Рәхмәт. Ркаил әфәнде, сез әйтеп китсәгез иде, э, туган тел көне уңаеннан менә ничек узачак Кырлайда чаралар һәм Казанда? Нинди тәртиптә? Фәйзуллинның шигыре бар бит, Тукай ул э, апрельдә туган, апрельдә киткән дип, аны һәркем белә инде болай шигырьгә күчергәч мәгънәләре булып тоела башлый. Шуңа күрә Тукайның багышланган чаралар апрель башлануга кузгалып китте. Безнең Дөресен генә әйткәндә, безнең һәр үткәргән кичәләр, очрашулар алар шул Тукай йолдызлыгы астында уза. Менә бүген безнең бер төркем язучылар Балтач районына Сосна пөченкәсенә киттеләр. Тукайның әнисенең каберен зиярәт итәчәкләр һәм Балтачның мәдәният йортында зур әдәби кичә үткәреләчәк. Инде күптән түгел генә менә яшь шагыйрьләрнең кичәсе булды безнең Тукай клубында. Журналистлар килмәгән иде, без хатлар да яздык. Аңарчы э, шул яшь шагыйрьләрнең кичәсе алдыннан э, Казахстанның генераль консулы килеп, безнең өлкән язучыларга менә шул казах һәм татар әдәбиятларын әдәбиятлары арасындагы багланышларны ныгыткан өчен Лерон Хәмидуллин һәм э, Хатыйм Миңнегуловка, безнең аксакалларга, беренчесенә Казахстан президентының рәхмәт хатын, икенчесенә мәдәният министрының рәхмәт хатын тапшырды. Һәм шунда ул менә шул көнне инде нәкъ дүшәмбе э, Казахстан президенты Тукаевның Нур-Солтан шәһәрендә Тукай исемендәге урамга урам, алар шул көнне безнең президент белән очрашканнар һәм шунда ул игълан иткән Тукай исемен бирергә бер урамга Нур-Солтан шәһәрендә. Без инде консулга сөенче рәвешендә Тукай энциклопедиясен биреп җибәрдек. Ә инде 26-сына килгәндә, инде туган көненә, ә без аның э, вафат булган көнне э, шулай ук э, каберен зиярат иттек, анда дога укылды, Тукай турында сүзләр сөйләнде. Һәм аның хәтта моңарчы беренче тапкыр аның музасы бит инде гашыйк булып йөргән Зәйтүнә Мәүлүдинаның каберен дә зиярат иттек. Ул, әлбәттә, беркая да югалмаган булган, ләкин аны белүчеләр Менә без сорашып йөрдек инде, Фатих Котланы ун еллап эзләде, ләкин таба алмады. ЗАГСларга да кереп карады, зират идарәләренә дә беркая табып булмаган, ләкин ул Тукайдан бик еракта ятмый икән, Гыйлем Камай кабере артында гына. Әлбәттә, аны карап торырга кирәк. Без инде Язучылар берлеге Ул эш белән шөгыльләнәчәкбез. Теге чардуганын буярга алынды ул болай. Чардуганы да әйбәт, ташы да әйбәт кенә, бәлки бәлки бераз яңартырга кирәктер. 26-сына килгәндә исә анда теге төрле сүзләр булды инде. Ул бит без ничегрәк үткәрергә ул менә шушы шигырь бәйрәмен дип төрле формалар уйладык. Аннан соң әле ниндидер төгәл карарга килгәнче үк матбугат чараларында, социаль челтәрләрдә анда пәйда булдылар безнең татар шигъриятен саклаучылар Кустанай эчендә. Тукайны Казаннан куасыз, татар шигырен Казаннан куасыз, татар телен Казаннан куасыз дип нәгърә ырдылар. Әлбәттә, тик бернинди игълан ителмәгән рәсми белдерү юк, кайда үткәрү турында теге нидән паровоздан алдан йөрергә ярамый да инде ул. Ләкин менә кайбер кешеләргә шулай тавыш чыгарып, үзләренең исемнәрен гауга аркылы күрәсең теге халыкка белдерергә кирәктер. Тукайга чәчәкләр салудан башлана ул көн. Тугызынчы яртыда һәм без аннан соң Кырлайга китәбез. Инде Кырлайда аның бер төркем татар зыялылары баш президент белән очраша. Һәм анда әлбәттә ул Тукай йолдызы Тукай Тукайны искә алу белән башланыр һәм шул шул дулкында барыр дип уйлыйм. Чөнки без нәрсә генә эшләсәк тә, татар мәдәниятына, татар әдәбияты хакына ул Тукай белән бәйләнгән. Һәм Кырлайда зур шигырь бәйрәме булачак. Төшкә кадәр башланыр инде ул. Анда безнең лауреатлар игълан ителәчәк, кунаклар катнашачак. Мин чакырган Башкортстаннан Хисмәтулла Юлдашев белән башкорт шагыйре һәм татар шагыйре Мөнир Вафинны, Чувашиядән Атнер Хузангай, Удмуртиядән Вячеслав Арсерги. Алар бик билгеле шәхесләр һәм татар әдәбиятының, ну, Мөнир Вафин үзе татар әдәбияты вәкиле, калганнар инде безнең татар әдәбиятының дуслары. Шуннан соң Казанда нәкъ традицион төстә сәгать бердә инде анда китап сәүдәсе башланачак, музыка, гармунчылар, тантаналы рәвештә шигырь бәйрәме башланып китә 2 сәгать 2-дә. Шулай ук безнең татар әдәбиятында әлегә исән барлык халык шагыйрьләре, Тукай премиясе лауреатлары гына түгел, Һәм әле халыкка билгеле булмаган яшьләрне дә без керттек. Һәм ул бик, минем уемча, демократик рәвештә үтәр дип, чөнки кем шигырь сөйләргә тели, аңа микрофон биреләчәк. Элегрәк бит ничектер теге исемлек белән генә иде. Әлбәттә, исемлек була инде ул, ләкин теге атлыгып тора икән шигырен ишеттерергә. Ул сөйләргә тиеш. Кем булуына карамастан, анда исем-фәләннәр, Тукайның бер әдәби премиясе дә булмаган. Шуңа күрә без, менә мин Төркиядә булганда, бер фестиваль, ну, күп фестивальләрдә катнаштым мин. Шигырь бәйрәме шулай ук, шигырьләр сөйлиләр. Шуннан чәчрәп чыга да берәү сөйли. Мин әйтәм, кем соң бу димен. Каяндыр халык арасыннан. Менә бу инде халык шагыйре диде миңа бер алып баручы. Халык шагыйре дигән сүз анда шул менә шушы халык эченнән чыккан кеше санала икән. Ә шагыйрьләр шагыйре булу инде ансы бүтән эш. Сорауларыгыз булса җавап бирәм. Ә аннан соң инде әйтте, менә монда бит инде без барыбыз да бер бер тәртәдә җигелеп тартабыз дигән сыман. Биштә инде әлбәттә төп чара анда президент Тукай, быелгы Тукай бүләгенә ия безнең каләм әһелләренә һәм сәнгатькәрләргә тапшырачак премияне һәм Алтын Казан. Ансы инде аның дөресен әйткәндә, мин болай гына әйтәм, ул язучылар берлегенең ниенә вәкаләтенә керми бу биштәге опера театрында үткәрелгән үткәреләсе чара, үткәреләсе кичә. Ә без Безнең апрель аена менә һәр көнне очрашулар. Без без язучы шул форсаттан файдаланып язучыларның юбилейларын да үткәрәбез. Без менә һәр көнне юлда, юлда булмаса Казанда үзебезнең бинада үткәрәбез, мәктәпләрдә очрашулар. Болар барысы да Тукай белән бәйләнгән, чөнки әйткән бит кем аны төрле авторларга нитәләр инде, йөклиләр. Пушкин это наше все дигән сүзе бар. Нең Анинков әйткән дип әйтәләр аны, Анна Ахматова дип тә. Монда мөһим мөһим анда түгел. Чыннан да рус мәдәнияты өчен Пушкин кем булса, татар әдәбияты өчен Тукай шул ук рольне генә түгел, минемчә, без теге безнең мөмкинлекләр төрле булганга күрә, Тукай ул безгә тагын да зуррак, безнең өчен тагын да зуррак роль уйный, ул һаман актуаль. Монысы әйбәтме, юкмы, чөнки бит инде ул теге, мәсәлән, Тукайның шигырьләре генә түгел, аның бит публицистик мәкаләләре дә һаман актуаль. Чөнки безнең, дөресен генә әйткәндә, татар тормышында Кызганычка күрә, берни дә үзгәрмәгән. Шуңа күрә Тукайны бүген укыйсың, менә газета мәкаләсен, шул вакыт 100 ел, 120 ел элек язган мәкаләләрен, ну 120 түгел, 110. Һәм бүгенге мәкалә сыман кабул ителә. Сорауларыгыз булса җавап бирәбез. Рәхмәт. Кемнән? Әйе. Рима Бикмөхәммәтова татар юк, ни бәхәс чыгарган һәм тавыш чыгарган кешеләрнең берсе мин. Бу Тукай шигъриятенең Кырлайда гына узачак дигән идея кемнеке иде һәм аның сәбәпләре нинди иде? Министрлыктан җавап булса әйбәт булыр иде. Бу менә инде чыннан да сез әзрәк ашыгыбрак бу ниндидер тавыш чыкты, уйламаган җирдән. Ни өчен Кырлайда гына уза дигән фикер каян туды ул сездә? Андый фикер юк, булмады да ул. Без, менә мин үзем балачакта Тукаебызның 100 еллыгын бәйрәм итүдә катнашкан идем. Ул менә минем күңелгә кереп калган чара шул хәтле. Мин Тукайның бөеклеген, кем икәнен бәлки шуннан аңлый башлаганмындыр. Без Кырлайны без менә инде уйлавыбызча онытырга тиеш түгел. Ул Кышлавыч, Кырлай, Тукаебызның иң ул туган яклары. Чыннан да менә татар халык эченнән Казан артында туып үскән шәхес икәнен күрсәтә ул безнең. Ул бит безгә Уральскидан кайтмаган шагыйрь бит, ул үзебезнең кеше. Шушында авылда туып. Мин истим бераз. Әйе. Шуңа күрә андый әйтеп бетерим инде, шундый фикерләр булмады. Без традицион рәвештә монда уздырабыз, ул чара булачак. Кырлайда да булачак. Монда күпмедер киң без таратабыз икән Тукаебызның исемен, күпме күбрәк халык катнашкан саен, ул безнең уйлавыбызча шул хәтле әйбәтрәк. Гадәттә Монда бер сорауны дәвам итим әле, Ркаил абый. Сорауны бирәсең дә, көтеп утырасың җавапны, аннан тагын бирәсең сорау. Мәсәлән, юк, монда бер хикмәт бар. Президент зыялылар белән очраша Кырлайда һәм без анда шигырь бәйрәме үткәрәбез. Без анда менә ул төрлечә шундый уйлар бар иде форман. Безнең бит элек 26-сында Казанда үтә, 27-сендә Кырлайга китә идек без. Хәзер монда 26-сында Кырлайда үткәргәч, без аны уйладык, бәлки 27-сен дә Казанда үткәрергә микән дип. Анда төрле фикерләр булды, төрле теге ничегрәк үткәрергә, нәрсә, кайсы көннәрдә, мәсәлән, 26-сында Кырлайда икән, 27-сендә Казан. Ләкин 27-се барыбер ул инде Тукайның туган көне үтеп киткән сыман барыбер. Шуңа күрә инде без шундый нигә килдек, бер теге уртак фикергә. Шул ук көнне Кырлайда да, Казанда да. Әлбәттә, ул шактый кыенрак, чөнки Кырлайдан монда тизрәк йөгереп кайтырга кирәк. Кунакларны да алып кайтырга инде, лауреатларны да, аның теге оештыру моментлары инде. Шуңа күрә ике көн, элек ике көн иде ул. Хәзер дә ике көн үткәреп булмас микән дигән фикерләр дә булды. Ләкин инде без хәзер шушы бер көндә 26-сы Кырлайда да булачакбыз, Казанда да. Менә хикмәт шунда. Ә анда теге президентның очрашуының мәгънәсе шулай ук Кырлай менә бу комплексының инфраструктурасын әйбәтләндерү. Кырлайга Кырлайга һәм Кушлавычка да шулай ук. Менә мин очрашуда үзем дә булачакмын. Кушлавычны да онытырга ярамый. Кушлавыч бит аның асыл туган авылы. Әйе. Шуңа күрә шушы ни анда төрле фикерләр бар инде. Менә Туристик ниндидер маршрутлар оештыру шушы Казан артында. Шуңа күрә менә шушы президентның безнең зыялылар белән очрашуында шушы мәсьәләләр күтәрелер дип уйлыйбыз инде без. Фикерләр булган бит инде алайса. Ләкин менә бер көнне Казанда да, Кырлайда да ике мәйданда оештырып, бу бәйрәмнең ниндидер кыйммәтен, кешеләрнең туплануын киметмәсме, андый шикләнү бармы сездә? Без әйттек бит инде, без бит бер чара белән генә чикләнә алмыйбыз. Без бөтен халыкны опера балет театрына җыеп, анда чара уздырып кына шушының белән без нәрсә, канәгать булабызмы? Безнең бөтен дөнья буенча бара чаралар. Кыйммәте аның беркайчан да кимеми, чөнки әле безнең татар әдәбиятында зур шагыйрьләр, зур язучылар күп. Алар ике мәйданда гына түгел, дүрт-биш мәйданда да чыгыш ясыйлар. Һәм ул шулай да, ул бит Чаллыда да үтә, Әлмәттә дә үтә. Һәм башка менә районнарда, анда бит шулай ук шундагы туып үскән, шунда яшәгән шагыйрьләр, язучылар катнаша. Безнең андый, Аллага шөкер, мөмкинлек бар әле. Мин менә аңлап бетерә алмыйм, нишләп тормыйм, без менә күп, ну, кемнәндер инде анда чыннан да шул тавыш куптарып чыкты. Сез Кырлайга каршымы? Сезгә анда шушындый менә шигъри бәйрәм уздыру ничектер күңелегезгә ятмыймы? Безнең анда халык яшәмиме Арча районнарында, күрше төбәкләрдә? Ни өчен шушындый гауга чыгару каян килеп чыкты ул? Син теге үзең Арча замыгач бигрәк авыр кабул иттең. Мин әйтәм ич, мин Тукайның 100 еллыгын мен хәтерлим балачакта. Ул бик зурлап уздырылды. Әлбәттә, ул 26 апрель булмады, җәй көне булды. Аңа 2 ел әзерләнделәр. Шул вакытта менә шул музейлар бик каты каралды, төзекләндерделәр. Шул менә импульс белән әле ул әлегә хәтле барды. Безгә хәзер Тукай музееның Кырлай якларын кышлаучыны чыннан да менә бергә уйлашып фикерләшергә кирәк. Президентыбыз шунда катнашырга ризалыгын белдерде. Безнең Тукаебызның туган якларында. Ул бик кирәкле, бик мөһим эш бүгенге көндә. Безнең ул музей бит, анда чыннан да Сәгъди абый йортлары, музейлар, аның бөтен комплекслары бар. Без аны һәр экспозицияләрен яңартабыз, күпмедер рәвештә менә халыкны, туристларны тарту эшен алып барырга кирәк. Шуңа күрә без ике мәйданчыкта, анда безнең автобуслар була, теләгән кеше килә икән, Кырлайга кайтып, килә, әйләнеп тә килергә мөмкин. Безнең бит ул митинг сәгать 2-дә башлана, шигъри бәйрәм Казанда 2-дә башлана, ул бит бер ике-өч сәгать барачак. Бернинди монда кемгәдер киртә кую, анда кимсендерү дигән сүз юк, бернәрсә дә. Минем уйлавымча, ул менә без бергә язучылар белән дә инде, олылар белән фикерләштек, киңәштек. Былтыр безнең ул чара уздыра алмадык без аны шушы пандемия аркасында. Быел да бит әле ул бездән беркая да китмәде пандемия. Шуңа күрә без менә инде уйлаштык, фикерләштек тә, барыбер без аны уздырачакбыз. Кем нәрсә әйтсә дә, ике шушындый зур чара булачак. Башка безнең мәйданчыкта да чаралар булачак. Әйтәм, бөтен дөнья буенча конгресс. Рәхмәт. Ушыны бара. Кемнәр сораулар? Әйе, әйе. Кырлайда күпме кешене сыйдыра ала, анда күпме кеше кунак булып килә ала. Сыйдырышлылыгы. Күңел киң булсын дип әйтәләр, күңел киң булса, сыябыз алла бирсә. Әлбәттә инде анда шунда яшәгән халыклар менә безнең очрашуда катнашкан язучылар булачак, Арча халкы. Ул елда шушындый чара уздырыла бит Арчада. Анда без теге Бар бит күпме кеше сыя. Мәҗбүри рәвештә анда берәү дә теге халык җыеп андый күренеш булмый. Анда бер 150 кеше сыя музей алдында. Аннан без бер 2-3 автобус куябыз. Менә бергә язучылар белән кем теләгән кешеләрне инде Кырлайга кайту алып кайтабыз. мәшәкате. Кырлайга кайту мәшәкате ни актуаль түгел бит Казанда булгач. Анда теге кем тели шул кайта, бер автобуслар булачак, мәдәният министрлыгы янында сәгать 9-да бит, әйме? Камал театры яныннан без 9-да. Без язучылар алдынарак китерәбез инде. Без анасын әйләнеп тә кайтачакбыз, Алла бирсә. Казандагы митингка да. Ләкин безнең ниләр исемлек, теге төп исемлек инде анда мин теге тыярга теләмим, кем шигырь сөйләргә тели. Төп исемлек безнең Кырлайда кемнәр ни сөйлисе, аның сценарийлары әзер, Казандагысы да сценарийсы әзер. Кем шул кемдер ниндер яза. Менә ди мин шалтыратам, миңа ди планны бирмиләр ди. Нинди бөтен шалтыраткан кешегә без сценарий планнарын, нәрсә эшләргә икәнен ни бир хисап бирергә тиеш түгел бит инде. Ниндер теге кайбер кешеләр үзләрен ниндер бер теге бердән-бер милләтнең мәнфәгатьләрен, теге мәдәниятен саклау өчен итеп күз алдына китерә. Без не татар шигъриятенә мин мәсәлән, ничек инде мин каршы булыйм, минем ана сөт белән кергән ул. Мәсәлән, Тукайга, Тукай бит инде минем өчен изге кеше, гомумән. Рәхмәт. Бит чара өчен, бер генә сүз әйтәм. Чара өчен уздыра торган чара түгел Кырлайда. Сез шуны аңлагыз. Ул менә аның ике төп инде юнәлеше. Беренче, Кырлайга шушы якларга карата игътибарны арттыру, җәлеп итү. Туган якларына безнең Тукаебызның. Икенчесе инде безнең бөек шагыйребез Габдулла Тукай шул төбәктән туган нигезе дип әйткән урыннан дип әйтергә без аны инде хаклы. Шунда аны искә алу. Кайберәүләр 5-6 ел элек татар әдәбияты белән таныша башлаган, әле җүнләп җөмлә төзи белми, безне инде хәзер нишләргә икәнен өйрәтә башладылар. Хәерле көн, Ленар Фәрхетдинов, Бизнес онлайн газетасы. Менә сез әйттегез, Алтын Казан мюзиклымы куелачак дип. Ә нигә берәр нинди Габдулла Тукайның иҗатына салынган опера яки балет күрсәтелмәячәк? Без бит инде традицион рәвештә ул опера балетлар безнең алар ел дәверендә бара. Менә без аны хәзер әйттем ич, Россотрудничество аркылы без Шүрәле балетын вообще бөтен дөньяга таратырга уйлыйбыз, шундый эш алып барала. Ул безнең трансляцияләнә телеканалларда да. Әмма ләкин без инде алга да барырга тиеш. Бу беренче безнең татар мюзиклы, безнең инде Илмир Низамов белән Ренат Харис иҗат иткән мюзикл. Шуңа күрә минем уйлавымча, бында бернинди теге каршылык юк Тукай белән. Ул безнең инде татар музыкаль иҗатының менә шундый яңа күренеше. Мин әлбәттә, ул хәл безнең ничектер инде опера балетка бит безнең яшьләр алар икенче төрле карый. Бу шундый музыкаль форма безнең яшьләргә дә якын. Без анда шуңа күрә шушындый чараны оештырабыз. Бернинди теге Тукайны оныту дигән сүз түгел бу. Анда Филис Кахиров та җырлый бит инде. Менә Филис Кахиров ул Кырлайга барачак, Резеда Галимова белән алар теге яңа Илһам Шакиров исемендәге яңа премиянең премиянең яңа беренче лауреатлары. Һәм кире инде кайтып китәчәк. Нигә менә опера театрында җырларга менә без шулайрак. Шундый фидакарь кешеләр дә бар. Хәтта акча да сорамады. Шүрәле балетын таратабыз дигән сүз Россотрудничество белән ул ничегрәк була соң? Федераль каналларда күрсәтеләчәкме ул? Сотрудничество бит аның күп кенә илләрдә үзен ну, представительстволар бар. Алар социаль челтәрләрдә актив эшлиләр анда, телеканаллар белән, матбугат белән. Менә без шулар белән шундый килешү төзедек. Ну, алар, әлбәттә инде, монда ничектер безнең мөнәсәбәтләр әйбәт республика белән Россотрудничество тарткалан җитәкче җитәкчелек килгән безгә. Шушындый эшне менә без алып барабыз. Болай да безнең бит инде төрле федераль гына түгел, дөньякүләм каналларда безнең шушы опера, балетлар күрсәтелә. Ул бит монда нинди куркынычлык бар? Без Тукаебыз ул бөек шагыйрь. Әмма ләкин ул менә теге бакырдан кыйган памятник түгел бит. Без һаман теге бер формадан эшләргә, бер сукмактан йөрергә тырышабыз. Менә ул көнне мәҗбүри рәвештә анда күпмедер анда теге опера, балет күрсәтергә, шундыйдыр, шундыйдыр. Ул хәзерге заманда заман да үзгәрә, мохит та үзгәрә, шуңа күрә без ничектер яңа формаларда эзләргә тиеш. Ул Шүрәле балеттан башка безнең әсәрләр алар бар, алар опера балет театрының сәхнәсендә уйнала, күрсәтелә, гел алар инде киң таралган. Бу безнең шуңа күрә ничектер Кырлайга кайту да, шушы митингны да менә Каил абзый инде әйтте, бөтен кешегә мөмкинлек бирәбез сөйләргә дип. Ул ничектер шушындый яңа формада без алга барырга тиеш. Юк, яңа форма дигәннән гел теге яңа формада яңа форма дибез. Мин инде үзем теге өлкән кеше буларак, консерватор буларак әйтәм. Әлбәттә, яңа формалар эзләргә кирәк, ләкин аның төп канвасы үзгәрешсез калырга тиеш. Төп, төп сызыгы, төп юлы. Шуңа күрә без менә ул төрлечә яңа формалар дигән булып әйтсәк тә, менә аның Кырлайда узуы да, Казанда узуы да, ул менә теге бер көндә уза, шуңа шунысы гына инде. Ә ул элеккечә традицион еллар дәвамында инде ул калыплашкан, без шул юлдан читкә авышмыйбыз. Чалуламыйбыз. Рәхмәт. Беттеме сорауларыгыз? Ой, ой, Айгөлгә бирейин. Айгөл, сорау юкмы? Минем ике сорау. Берсе татар зыялылары белән очраша президент. Татар зыялыларына нинди тема, ниндидер тема бармы сөйләшү темасы? Һәм ул татар зыялыларына кемнәр керә? Яраса, и икенче сорау сразу. Алтын мюзикл буенча бу 26-сына билетлар сатылдымы? Аны гади билет сатып алган тамашачы күрәме президентның лауреатларны котлавын? Әллә ниндидер ул көнне билетлар сатылмыйча чакыру белән генә ниндидер кешеләр киләме? Кем була аның тамашачысы? Менә шушы Алтын мюзикл. Бу минем реплика гына. Әлбәттә инде татар зыялы арасына татар зыялылар керә. Алар күп безнең. Шуларның вәкилләре әле 25 кеше. Ие. Безнең күренекле шәхесләр, яшьләр. Әлбәттә, монда әңгәмә бара инде безнең татар милләте киләчәгеннән башлап, шушы менә сәнгать, иҗат, безнең шушы күренекле шәхесләребез. Әйе, яшьләр күбрәк. Аларны борчыган сораулар турында. Ул елдагыча безнең президент ул теге бер көнне генә алай аралашмый, гел безнең зыялылар, шәхесләр, алар гел президент, алар гел ачык ул әңгәмә өчен. Шуңа күрә монда аннан ниндидер теге вакыйга ясау урынсыз. 26 көнне опера балет театрына без чакыру билетлары белән инде оештырабыз шушы чараны. Анда кемнәр була? Анда шул ук татар әһелләре, зыялылар. Сатылмады ул көнгә. Юк, без анда пригласительный дип әйтик инде, шулай чакырыла. Сезне дә чакырабыз. Сез бик актив катнашасыз. Әлбәттә, сез анда булырга тиеш. Утыртмыйлар журналистларны ул көнне, зинһар, утыртуны хәл итегез, пожалуйста. Теге мин булсам, бөтен журналистларны утыртып утырыр идем генә. Уйнап әйтәм инде. Утыртып утыртабыз. Махсус урын. Юк, уйнап кына әйтәбез. Әлбәттә, чакырабыз. Борчылмагыз, анда сөйләшеп бетерербез анысын, теге техник мәсьәләләрне. Чакырабыз журналистларга. Журналистлар булачак, трансляция булачак. Бу теге инде елдагыча ул безнең өчен ел, елның зур вакыйгасы, лауреатларны бүләкләү. Президентыбыз катнашында, шуңа күрә моны теге ниндидер ябык форматта булмый ул. Шуңа күрә борчылмагыз. Теге проблемалар күтәрелү дигәннән, анда инде һәркемнең үзенең теге аң кимәленнән һәм ниндидер йөрәк кимәлендә нинди фикер әйтергә тели, аның авызын беркем дә томаламый. Менә былтыр түгел, өченче ел бит әле, нидә Илһам Шакиров исемен бирелгән нидә булды. Шул залда түгел инде, ниндидер бер аерым бүлмәдә очрашу. Анда төрле сораулар бирүчеләр булды. Менә театрда гардероб мәсьәләләре турында да, әлбәттә, президент белән очрашкач, ул инде әйтте үзе дә, сез бераз глобальрәк фикер йөртегез инде, миңа бу теге ниндидер көндәлек мәсьәләләр турында мөрәҗәгать итмәгез дип. Шуңа күрә ул инде һәркемнең үзеннән тора, кемдер, кемнеңдер үзендәге эш проблемалар борчый, кемнедер, ә кемнедер борчый инде ул киңрәк пландагы, киңрәк мәйдандагы мәсьәләләр. Ансын без алдан әйтә алмыйбыз үзе. Менә бик әйтер идем мин сиңа, ни, колагыңа. Әйе. Минем тагын сорау, тәкъдим дип әйтим инде. Менә монда бик күп чаралар санап кителде, исемлекләр зур, һәрбер оешма үзе эшли. Ләкин Тукайга багышланган ниндидер масштаблы теге гасырларга кала торган эшләр башкарылмый. Менә 135 елы гына өлгермәде дип әйтик инде, ни министрлык яисә хакимият дип сөйлик инде бу очракта, дәүләт. 140 еллыгына кино төшереп була. Ни Тукайга багышланган ниндидер спектакльләрдә без күрмибез яңа әйберләр. Безнең ниндидер элекке калган конференцияләр, ниндидер җыелышлар, шигырь сөйләү, флешмоб, ул ниндидер вак әйберләр кебек. Ә менә Тукайның югары дәрәҗәгә күтәрер өчен ниндидер зур масштаблырак эш кирәк, һәм сез бу турыда уйлыйсызмы, юкмы? Менә мондыйрак тәкъдим, сорау инде бу. Без нәрсә дип әйтер идем инде, ниндидер бөек чара дип Тукай, Тукаебыз, Тукаебыз ул үзе бөек шәхес. Мин ничектер нинди чара уздырырга дип уйлыйм үземчә, шул хәтле теге бөеклекләргә җитә торган. Юк, бу чаралар, алар бөтенесе бик мөһим, бик кирәк алар. Менә без әйтәм ич инде, теге флешмоблар да, безнең музейлар быел бик актив эшлиләр. Менә халык арасына чыгып, шул метрога төшеп, андый хәлләр әле безнең юк ул әйбер. Ул әзрәк, нәрсә дип әйтим инде, күпмедер киң без шушы эшне таратабыз, шул хәтле без Тукаебызга да бер төрле мәдхия була инде, шуннан без инде яшьләргә аны кем икәнен танытып, шигырьләрен танытып, безнең шул, безнең төп мисал. Без чат саен һәйкәл куеп, Тукайның бөеклеген аның белән генә бәяли алмыйбыз. Ул халык арасында яшәргә тиеш. Шунысы кирәк, иң кирәклесе. Күпмедер анда иң зур мәйданда стадион җыеп, концерт куйсак та, шигырь сөйләсәк тә, ул дөрес әйбер булмый алай гына. Ул менә иң шушы менә иң урысча әйткәндә инде низовой уровень, ул менә авыл мәктәпләреннән башлап, мәктәптән башлап, класслардан башлап, авыл клубларыннан башлап, ул шулай күтәрелергә тиеш. Һәрбер Безнең оешмада шуңа күрә без чаралар уздырабыз. Ул, минем уйлавымча, алай теге ниндидер зур чаралар белән генә ярамый алай тукталырга. Сезнең фикерләр булса, без әзер. Тукай кинога лаеклы түгелме? Нәфис фильмга. Үзем җавап бирим әле. Әйдәгез. Гасырларга калырлык эшләр дисең син. Гасырларга калырлык эшләрне Тукай үзе эшләп калдырган инде беренчедән. Икенчедән, кино мәсьәләсе. Әлбәттә кирәк ул. Ләкин бездә бит Черномырдинның бер сүзе бар иде бит, нинди партия төзесәк тә КПСС килеп чыга дип. Безнең татар киносы ничек кенә төшерсәң дә нәрсәдер ни килеп чыга менә, Моабит дәфтәрләре. Шуңа күрә, әлбәттә, ул фикер бар. Менә Ягъфар, Ягъфаров белән дә сөйләшкәнебез бар безнең. Нидә аны бик хуплый инде ул идеяне, Тукай турында фильм, ни, нәфис фильм кирәк ди, тулы метражлы. Айрат Зариповның хыялы инде ул. Әлбәттә, кино төшерер өчен безнең шундый үзебезнең кимәребез дә булырга тиеш бит менә, шундый шәп кино төшерер өчен. Мин инде гасырлар дип синең кебек алай теге пакусны киң алмыйм. Чөнки әле монда безнең үзебезнең халкыбызның гасырларга калуы кирәк. Шуңа күрә Тукай дигәндә, ул әлбәттә без Тукай кебек дөресен генә әйткәндә, өйрәнелгән, иҗаты популярлаштырылган безнең бүтән шагыйрь юк татарда. Ә мин әйтергә онытканмын, менә китап нәшрияты гасыр укучылар кирәк. Эш татар телендә унышар табак, рус телендә, инглиз телендә Тукайның әсәрләрен бастырып чыгарды. Тиздән Тукай үзе әзерләп калдырган 30 табаклык, ул яза бит, әгәр дә хәтерләсәгез, укучылар булса инде Тукайны. Менә уян, уяндым да ди, карадым үзенең иҗатына, ул теге ни белән метафоралар белән яза инде һәм аруландырып чыктым бүлмәне, чүп-чар, шул кадәр чүп-чар җыелган ди, үзенең язган әсәрләре турында әйтә. Һәм ул шуны сайлап 30 табак китап әзерләп калдырган, ләкин үзе күрә, үзе күрергә өлгермәгән. Менә шул китапны Тукай музее директоры һәм ул бит инде әдәбият белгече дә Гүзәл Төхвәтова менә әзерләгән. Анда автографлар да, фотолар бик ни, бик шәп китап булачак. Чөнки Тукай үзе әзерләгән, үзенең шигырьләрен үзе сайлаган. Аннан соң Мөхәммәт Мәһдиевнең Тукай турындагы язмалары китап булып дөнья күрәчәк. Менә болар инде мин әйтә алмыйм, әлбәттә, гасырларга кала дип. Монда Сез үзегез әйтәсез бит, укучылар әз, яшьләрне уйларга кирәк дип. Ә яшьләр өчен иң төп тел ул кино. Урта буын кешеләргә спектакль. Мин килешәм сиңа, ләкин кино төшерәсең икән, шәп кино чыгарырга. Аны заказ итеп тә биреп була. Аның өчен режиссер, сценарий, артистлар кем нишләп? Аны заказ итеп тә Кая заказ? Башка бездә юк икән режиссерлар, сценаристлар. Ну, алар да булды бит инде, режиссерлар да килеп карады. Юк, сүз дә юк, бу эш, менә әйттем бит мин сиңа, бу фикер бар. Бу, әйе, кино булырга тиеш. Әлбәттә, Тукай турында шактый пьесалар язылган. Менә аны бу театрларга дәгъва формасында мин аның белән килешәм. Ну, Тукайга багышланган Тукай турында берәр пьесаны сәхнәләштереп була иде бит инде безнең театрларның берсендә. Ләкин бит хәзер теге безнең театрларга тулысынча ни бирелгән, теге ирек, алар нәрсә тели, шуны куя. Бу инде бөтенләй бүтән мәсьәлә. Бу мәсьәлә буенча без әле, әле бәлки менә бу Дәүләт Советының комитетында түгәрәк өстәл уздырырга җыенабыз киләчәктә, алайса. Театрларның эшчәнлеге турында. Ярыймы ахырдан? Әйе, безнең вакытыбыз. Әйе, Рхәл әфәнде, журналистларга ахырдан рәхмәт тә әйтегез. Сез, без сез, сез бер борчылган идегез дә. Шигырь бәйрәменә халык килми дип, министрлыкта бу теманы күтәргәне бар, халык аз йөри дип. Журналистлар ярдәме белән быел пиар ясап, димәк, без халык җыербыз дигән өмет бар, әйеме? Ансы әйбәт булды, әйе, пиар дигән. Рәхмәт сезгә. Ярый. Рәхмәт безнең вакыт Бик зур рәхмәт. Рәхмәт барыгызга да.